Уфимка елгаһы үҙенең түбәнге агымында халык телендә Каридел дип йөрөтелә. Ә елганың башында яшәүселәр уны Өпә, Өпе, Уфимка елгаһы диләр. Уның буенда Өфәле, Өпәй дигән атамалы авылдар бар. Өпә елгаһы үҙенең югары агымында Башкортостанды Свердлау һәм Силәбе өлкәләреннән айырып торган сик булып тора. Өпәнең ике як ярында борын-борындан Өпәй, Олы Катай, Бала Катай, Кошсы ырыуы башкортлары яшәй. Катай, Балакатай, Өпәй ырыуы башкортларының регион-ара фольклор байрамы Балакатай районының Билән авылы янында Өпә-Уфимка елгаһы тугайында үтте. Менің әсәйім тоже қайыған. Бұл үстіндегі аның қайуды, күлдәге қайуды аяқысы менен фотолары бар, фотохуреттері бар. Үйбіне бітті туғандар көрінді, шундай, алар менен сит илден келген менен, сит райондан. Алар менен таныштық, алардың күлмектеріне қарап хоқландық. Ну, біздікі матурырақ деп ойланым. Безнеке коллективта бик кул осталар, барысы да тип әйтергә була. Кайылган күлмәкләрне инде үзләре коялар. Безнеке хәзер менә бик күп кайнап торган сандуга чапабыз. Элеккедән үк, борынгыдан үк килгән Мәүҗи әби белән менә Назифа әби, опалы сіңле, элеккедән үк яшьтән үк кайып килгәннәр аларда инде. Ауыр биергә. Ауыр. Бәйрәмнәрдә, элек һәр көн күрешләрдә халыклар, хатын-кызлар шушындай милли киемнәрдә йөргәннәр. Минем өстемдәге күлмәк инде, конечно, моңа бардыр инде инкәмендә 100 еллар дип әйтергә була. Юклы сөйләгән вакытта, но 80-70 еллар точно бар. Яурын башларында менә шушындай итеп токса эшләгәннәр, культурный, пелешиклар туры булып күренергә, пелешиклар күтәренке булырга, инде яурыннар күтәренке булырга эшләнгән. Шуңа күрә шундай үзе бер төрле ыспайы бизәк булып санала. Свердлов өлкәһенең Өфе Шигири авылынан килгән тамбурлап каю остаһы Хандугас Каландарованың иҗаты хокландырды. Уның аракай үрәнәге, мәк сәсәге дип аталган биҙәктәре әллә кайдан балкып тора. Үрнәкләрне үзем фантазировать итәм инде. Элекке күлмәкләрдән карыйм, менә шелтәрләрдән гөлләрне итеп шунда комбинировать итеп үзем үрнәкне чыгарам. Үзем эшлим. Һәрбер күлмәк үзе бер төрле үрнәк белән ике күлмәк кайылганы юк. Менә әле безнең авылда ансамбльгә фартукларына эшләдем, алъяп кышларына. Аларның үзләре эре итеп, ерактан матур итеп күренеп тора, выразительный, шундай матур була дип эре шәшкәләр белән эшләттеләр. Инәем кайынган яшь кыз вакытыннан башлап, хәзер инәемә 85 яшь. Менә инәем мине өйрәтте. Менә шу колфакларны ул эшли, 30-га якын күлмәк кияләр минем күлмәкләр. Екатеринбургта бар, Уфада да бар, Куша авылларда да бар. Үзебезнең авылда бер 15 тәгән генә күлмәк бар. Менә хәзер ансамбльдә 3 күлмәгем бар. Балакатай yerində үзенчәлекле киемдәр, үзенчәлекле халык, үзенчәлекле холык мине үзләренә карай ялып итте, мине хокландырды. Өфә елгаһына исем биргән, Өфе калаһына исем биргән, Өпәй, Өпәк һәм башкалар дип аталһалар да, был башкорт ере, борынгы башкорт ере. Иван Грозный 1552 елда Казанды
яулап алхала, уға ең тәуләп юрматы башқұрттары, ғайна башқұрттары бархала. Ең адақ, мына біздің түнья көнсігіс башқұрттары бармаған. Әйлі башқұрттары, Қатай башқұрттары, оларды Иван Грозныйдың ярандары онан яулап алған. Мына бұл ең мүхімі. Бізді яулап алғандар, біз берілмегенбіз. Билән йыйынындағы милли киемдәр, тауандяк, инәй өләсәйләр кигән киемдәр хакында якты хатирәләрде уятты, истәлектәр телгә килде. Үткән аҙнала беҙ үҙебеҙҙең Иҫке Маскара ауылында һалмаһығыҙ ауылдаштар байрамы үткәргәйнек. Шунда серҙәштәрҙе лә ҡунаҡҡа саҡырҙыҡ. Улар беҙгә әйттеләр инде, килә аҙнала байрам була. Шунда боронғо әйберҙәрегеҙ булһа, кейеп килегеҙ тип әйттеләр. Шунан мин уйлап торон-торонда ҡәйнәмә киттем. Ҡыямова Фәрүзә, Зәғифран ҡыҙына, уның һандығында ошо әйберҙәр ятҡан икән. Нимәләр икән? Мин анан һораным инде, был нинди булды? Ул әйтте инде, был боронғо килендәрҙең әйбере тип әйтте инде. Боронғо килендәр. Анда ише яулығы менән шунда бәйләнеп ҡуйырға тейеш булған инде. Кемдә кем яулыҡты сисә, ул яулыҡ ул кешегә булырға тейеш булған инде. Безнең оло Ҡартынайҙың кейемдәре булған, шул аның ҡыҙына ҡалған инде. Ҡыҙынан инәйем алып ҡалған, инәйемдең ҡатынаһы булайын, инәһе булайын. Шунан әллә ниләр алып ҡалған ди, иҫтәлеккә әйтеп, нисек белмәйем анан. Силәбе өлкәһендәге ауылдардан бигерәк күп килгәндәр. Беҙ уларҙы магазиндарға барғанда ғына күрәбеҙ бит инде. Хәҙер алар беҙгә үҙҙәре ҡунаҡҡа килгәндәр дигәндәй, бик ҡыуаныслы, милли киемдәр кейеп килгәндәр. Мин ҡарап торам да әймә, аларҙың нейҙәре, менә ошо ҡайылған нәмәләр хәстә беҙҙекенә оҡшаған һымағыраҡ. Яҡындар беҙ алар менән. Былтыр ошондой уҡ байрамда Белорет районы Бердығол ауылында булып ҡайттым. Шул Бердығол ауылында булғанда күңелгә орлоҡ һалынды. Беҙ 30 июндә Ҡыйғы районы Алағоз ауылында Ҡатай әйле эштәре йыйыны үткәрҙек. Был йыйыныбыҙҙың төп маҡсаты үҙебеҙҙең Ҡатай әйле эштәрен бергә берләштереп, уларҙы актив бергә таныштырып, актив тормош алып барыуларына пропагандалау, милли көрәште пропагандалау булды беҙҙең төп маҡсатыбыҙ. Һәм был байрамдар айыҡ үтте. Күрше ырыуҙағы егеттәр, ҡыҙҙар килделәр, үҙҙәренең концерт номерҙары менән, үҙҙәренең батырҙары менән килделәр. Менә Балаҡатар районы Үтәш ауылынан, Мәсетле районы, Дыуан Мәсетле районының егеттәре, гөр күтәреүселәре, көрәшселәре килделәр. Ҡыйғы районының һәр бер ауылынан көрәшселәр килделәр. Набережный Челнынан килделәр ҡунаҡтар. Унда уларҙың Гөлнәзирә исемле ансамбле килде. Нефтекаманан килделәр. Бүгенге йыйын ул беренсенән башҡорттарҙы ысын башҡорт итеп күрһәтте. Менә сығыш яһаған белгестәр матур итеп һөйләне. Беҙ белмәгән тарихтың эҙҙәрен беҙгә күрһәттеләр. Шуныһы менән ҡыуаныслы. Менә йыйынға килгән ул татармы, башҡортмы, үҙен барыбер башҡорт итеп хис иткәнен күрҙек. Шуныһы менән оҡшаны. Көн менә шундай матур, Хоҙай беҙгә үҙе ярҙам иткән һымаҡ. Халыҡтар миңә ҡарағанда барыһы ла ҡыуанышып, барыһы ла шатланышып ҡайттылар. Менә мин ашъяулыҡ ҡайып китерҙем. Матур булғанмы?
Kiyov mildar olib keldi. Matır bo'lganmi? Qizlar matır bo'lganmi? Yumshoqmi? Yumshoq. Allah bir hakkının morunduk inehi, morunduk atahi bular. Morunduk atahına tip min tastamal, sigip getirdim. Atahi esehe minen birge tatu yaşehler gümürderi matur bulhan. Odağın uzun odağ geçirge nasip etken. Şulay bo'lgan amin. Amin morunduk inehine. Olib kız qayıp getirdim. Яшьтәр бәхетле булган, бәхеттәре гомерле булган. Башкортлар өчен кыйып йөргән кешеләр менә шулай күбрәк булып, ошо традицияны дәвам итәргә кирәк. 2 елга исмәһәм бер менә шундай йыйындарды бергә үткәрергә кирәк. Әнвәр Җәләлевичтең идеяһы инде. Ул әле совхозның директоры булды монда, Билән совхозының. Вот ошонда ул әле без курултайлар үткәргән сакта әйтә торгайны. 10-12 ел ошо теманы инде гел һөйләшеп йөрөнек. Өпе буендагы аклан ырылдаш якташтарның шат тавышынан гөрләй. Йыр бию тамашаһы һәр тирмә янында, сәхнәләр, шәҗәрәләр янынан халык өделмәй. Табылган тугандар теркәлә. Йыйынның тагын бер күрке төрле авылдардан килгән каюлы алъяпкыслар күргәзмәһе булды. Билән авылы советы рәисе Альберт Абдуллин был үзенчәлекле корды җитәкләүче, йыйынның котын тотуысы удаман булды. Шу китаптарды һәм шәҗәрәне нисек эшләү буенча телефон номерларын биреп, менә халык менән тыгыз бәйләнештә булырга тиеш дип уйлыйм. Мин үзем мәсәлән Өфе Шигире авылында башлангыч класста укыдым. Анда гомер буе 85 ел буе бит инде татар телендә укыттылар. Мин менә хәтерләйм, миңа ул сакта 9 гына яшь идем. Безгә татар теле дәресегә итмәй. Менә хәзер Казандан алып килделәр дип. Өйгә килеп кергәстә, капканы япкаста миңа әйтә торганнарны без башкортча һөйләшәбез дип. Менә бында һәр гаилә, һәр ата-әсә үзе кем икәнлеген әйтеп, үзенең балаларына һеңдерһә, менә шул сакта алар, мин уйлыйм, менә киләсәк буындар үзенең теленә, үзенең кемлегенә ныграк игътибар биреп, үзенең кемлеген танытып йөрер дип уйлыйм. Озын башкорт кигеләре сездә бармы? Курай мәсәлән. Андай көйләр юк. Аны бездә олы әбиләр, олы бабайлар йырлады. Менә мин беләм әле 9-6 елда 1906-1910 елларда туган халыклар бу йырларны йырладылар. Менә элек җыеннар булды бәйрәмнәр саен, бәйрәмнәрдә олы аны шу узун җырларны йырлый торганнар. Ул җырлар безгә безнең поколение күсмәде, без аларны йырладык. Онытып калдырдык инде. Турып калды. Милли уеннарда яшьләрнең тафыллыгы, көсе, сәламәтлеге хынала. Төрле яктарга таралышкан тугандар, дуслар өчен бундай очрашулар ул халык мәктәбе, тормыш көзгеһе. Үзебезнең яктың халкын, кайдан килгән, үзебезнең авыл, менә дөресен әйткәндә, авыл ничәнче елдан башланган. Кемдер килеп аны корган өйдәрдә, без белмәйбез бит. Нишләптер үзебезнең историяны онытып барабыз. Менә шул йыендар булган һайын, бәлким искә төшер, агайдар, бабайдар өйрәтеп, без адак үзебезнең балдар йыеннәргә өйрәтеп, онытылмасын үзебезнең ырулар. Менә шул байрамдар. Безнең классташтарымды күптән күрмәгән, 40 ел буе күрмәгән классташтарымды сораттым, тугандарды күрдем. Бик шатман шулай, быел озаккарак килеп ял итеп, яйды күреп, еләк емешкә йөреп әзрәк, бик күңелде үткәреп, яйды үткәреп кайтам Казакстанга. Колхоз биткәч бит инде бу безнең элек-электән килгән Һабантуй, гөрләп торган Һабантуй урыны. Хәзер бит инде бер күмәк менә килеп ул вакыттарды искә алабыз, ничек бала сакта йөргән бит. Бу бит инде безнең районда иң зур совхозларның бере ине. Мин инем бик матур итеп коелган кызыл алапкыска кара төрле сәскеләрдән төшкән алапкыска торган. Новосибирскдан килгән абыйдардың алдында йенгән була торган. Русингә. Ошны башкортса коймак пешерергә өйрәтә торганнар. Шул минем исемдә калган. Ул аңа алапкыс кидерә торганнар. Улларса яулыкты артка билеп, ул олы мүйес алдында коймак пешерә торган. Шул бит исемдә калган. Елеккә барыр алдыннан йенгәне киендерә торганнар.
Бергә укыны, бергә яшәнек, бергә тудык, бергә хезмәттәргә киттек. Менә безнең иптәшем бик матур итеп китаптар язган бит инде. Үзенең авыл турасында, ничек авылына кайтырга тиеш, агындыра бит инде. Менә быел да шул рәхмәт инде шундый ниде үткәргән өчен инде. Йөрәгенә ысқын халаяк, именно желание булсын кешенең әзрәк белеп, сукып, тарихка әзрәк кереп китеп, үзенең тамырларын, ыруларын, нәселләрен, шәҗәрләрен белһен дип иң мөһим максат шул инде безнең. Төньяк көнсыгыш башкорт ырулары борын-борындан көрәшчеләре, батырлары менән дан тоткан. Иен батыры майданында бил һынашкан ир-егетләрнең күп булуы, ихлас һәм намаслы башкорт көрәше халык өчен олы кинәнес булды. Иен батыры көрәшче, саф башкорт көрәшче. Көрәш бездә менә яңы күтәрелә башлады. Без именно безнең районда, и менә был төбәктә, менә был яктарда. Ну менә безнең авылда шул бардар инде малайлар безнең. Егетләр бар, нигә зонага, Башкирияга сыккан малайларыбыз бар. Ну менә монда әле безнең беренче тапкыр, и мин шуны теләйм инде, что безнең киләсәгебез яхты булсын, яхшы итеп дәвам иттердек булсын. И менә бу безгә яшьләрне өндәү кирәк инде. Балдарды үрәтү кирәк. Башкорт дигән ул иң беренче көрәш инде. Безнең якта көрәшләр борындан булган. Хәзер безнең якта көрәшләр бирәк күп. Карнаев Артур чемпион бирә. Трехкратный чемпион мира. Мин одноклассником. Тәшем хәзер Челябинскида һавантыда. Безнең тренер Карнаев Валерий Галиевич ендәрдә күрә көрәш ярышлар үткәргәннәр. Подарктар ят булганда. Көрәшкә йөргәннәр. Безнең аталатылар электән көрәшкән. Алардан карап көрәшкәбез. Менә һәр килеп алар яңы көрәштең төрен өйрәнергә. Без улар көрәшергә килгән дип килеп көрәшәбез. Улардан тафыллык алып калырга. Менә алар килеп алардан өйрәнеп калабыз. Гел көрәшеп йөрмәйбез инде бары. Без шунда авыл йыена килеп кенә көрәшеп йөргән кешеләр бит инде авылда эшләп. Алар менә сак аякка баскандар, менә матур менә кайылары хезмәт итеп килгән, кайылары әле менә 17-18 яшьлек малайлар менә үзләренең матур, саф шундый ниләрен күркечләрен күрһәттеләр. Мин аның өчен бик нык кинәнәм. Өпе буенда электән бергә яшәгәбез. Менә инәйдәр, карт инәйдәр һөйдәй торганы, менә Өпенең аръягыннан килә торгайлар, юлдаш авылыннан. Без каршы ала торгай кәмәләр менән инде матур итеп кунак булып йыйын үткәрә торгайнык. Атта саба торгайлар, ярыштар була торганы инде электән алып. И ак хакалдар, без билки генә балалар йөгереп йөрибез. Алар менә имән төбенә утырып, үзләренең кайгыларын һөйдәп, весь проблемаларын решать та торгайлар. Менә шунда юл кәрәгене, менә шунда быел менә шуны сәсәбез. Икенче елга менә шул кешенең менә өй күтәрәшәбез бөтәбез дә бергә дип. И 2-3 рау җыелып өй күтәрә торгайлар. Үпәй, Катай, Балакатай ыруларының билән йыйыны көн буе дәвам итте. Йыйында ил йомышын йомышлау, ил хәстәрен хәстәрләү борындан саваплы эш. Иң күп сорауларның берсе менә шул. Башкорт йыртларын, башкорт көйләрен без яратабыз, яратып тыңлыйбыз аларны. Шуның өчен бездә бер заман килеп чыкты спутниковое телевидение, башкорт телевидениесы, специальный тарелкалар сатып алдык. Бер ел карадыкмы, юкмы, менә юкка сыкты. Икенче ай юкка сыкты менә. Хәзер без карый алмыйбыз. Бик яратып программа бик әйбәти башкортларны. Апшы әйбәти. Безнең Казанныкынан даже яхшы итеп барады. Постоянно да конкурслар бара, төрле. В общем, концертный программалар постоянно. Бик шаби. Концерттан да тарих тапшырулар бар. И безгә якын менә по воздуху безнең авылга где-то менән 35-40 километр. 30 километр менән по воздуху. Безнең погода да якын безнең менә бу Билән авылы белән. Без погоданы шуның белән тикшереп, шуның белән куллана торган. Телевидениедан передавательләр безгә туры килә торган инде шул. Якобы акса финансировать итеп. Башкирия түләмәгән Москвага акса безгә уныталар инде. Как будто за передачу түләмәгәннәр акса. Казаннан күрәтәме? Казан күрсәтә. Но аларның программасыннан башкортларның программасы вообще әйбәт. Безгә вообще шуй.
Біз и по духу, по не бойынша башқұртларға бары жақынырақ нешік әйтшілер бүтін жақтан да. Біз үтіліп күтеміз аны, башқұртлар настроят, ішлерлер деп. Қазір яңы президент сіздің яңы программа, яңырақ барып алайын деп. Ошондой байрамдар өткәнгә шатлана, ни димәгенә халык дигән. Менә шу бәйрәмнәр инде безнең традицияны югатмасын. Безнең балалар менә шуннан күреп, алардан күреп пример алып, үрнәк алып, менә шулай һәр вакытта җыелып бергә үстерсеннәр, үз нацияларын онытмаслар, онытмасын башкортны, татарны нация. Йылдар буе ошо йыйынды үткәрергә хыялланган илһөяр кешеләр дә, бүген генә ошо милли хазинаны күреп гаҗәпкә калган кунаклар да һәммәһе риза булды был көндән. Худайга мең шөкер итте. Без Свердловск өлкә башкорт үзәге агзалары. Һәм Свердловск өлкә башкорт үзәге эргәһендә эшләп килгән Яткәр исемле башкорт халык театр коллективының хәвәскәрләре булабыз. Соңгы елларда бына Балакатай районыннан, безнең туган районыбыздан күп эшчеләр, күп укучылар укырга килә башладылар. Һәм улар белән без бергә хезмәттәшлек итәбез. Минем тормыш иптәшем Катайдар ырыуынан, мин Әйлеләр ырыуынан, Хәйбәт авылыннан булгас, Нурзилә безнең Баймак районыннан килгән, Екатеринбург каласында. Был йыйында без нимә өмет итәбез? Башкорт халкының үзенең уйдангын яңынан күтәрү, үзенең халкын күреп шатланып, башкорт халкы яшәй, башкорт халкы үсә, яшьтәр килгән, улылар үз милләтен тәбрик итә. Һәм бына ошо оешу өпөйлеләр, кышсылар, безнең Свердловск өлкәһеннән Шөкер авылыннан да, Акбаш авылыннан да, Өфе шигъри авылыннан да килүселәр бар. Бына шуларны күрү безгә бик шатлыклы. Был йыйын оешу, башкорт халкының оешу, бергәләшү йыйыны булган. Этот праздник, во-первых, он проходит на моей родной земле, на Беленковской земле, в Белокатайском районе. И я очень рад, что на этом празднике присутствует очень много гостей, как с нашей республики Башкортостан, так и с Челябинска, с Свердловска, из других областей, из других регионов Российской Федерации. И мне было приятно здесь встретить своих друзей, знакомых, одноклассников. И буквально вот мы сегодня со своими одноклассниками после этого праздника встречаемся на природе, отмечаем 41 год, как мы закончили нашу школу. Бұл йыйын бүтән эле керек деп ойлайм. Керек, потому что бүгін яшьтәр белергә тиеш. Күлмәктәр, альяп кустар коелган киеп килгәндәр. Карап тору дип бер ни. Яшьтәр күреп бөтенде шуны бар, күзләре кызып үрәнеп. Килеп карайдар алар. Может, аларның күргәне лә юк үзләренең өйләрендә бүген, потому что андай әйберләр күп кешеләр юк. Максат именно менә шушы Өфе буенда яшәгән үзебезнең милләттәшләрне бергә берләштереп, таныштырып, элек-электән алар бөтә бергә яшәгәннәр. Без сакына з хәрефен кушһала, был башкорт түгел дип ситкә тибергә торабыз. Был бит инде башкорт халкының диалекты.
Менә шул диалект турасында ла күбрәк аңлату район гәзитләрендә булсын дип уйлыйм инде. Чөнки республика кимәлендәге гәзитләрдә бик күп кешеләр алдырмайдар. Мин үзем менә акция эшләдем. Беренче яртыйлыкка 10 Башкортстан гәзитен ядырганным. Икенче яртыйлыкка 10 Башкортстан гәзитен Балакатай районына ядырдым. Һәм менә әле күп кешеләргә һөйләштем. Минең теге ошо адымымды үрнәк итеп, мин дә шулай итәм әле дип менә йөридер. Мин моңа бик тә куанам инде. Һәр кем үз урынында шундый эшләр эшләргә тиештер дип уйлыйм. Бұл елдің келесегі әлбетте келесегі зор. Міне әйтеуінше шуны әйтергә кирәк. Келәһе ейін біздің ел аша буласак, һәм біз уйлайбыз инде менә бұл Өфе елгаһы буенда урнашкан катай гына рудары түгел, Өфе рудары, Әйле рудары һәм башка рударды ейеп зур ейін үткәргә уйлайбыз билән җирендә. Үпе, Уфимка, Каридел елгаһы башында яшәгән борынгы башкорт рулары бүген дә яшәй, көрәшә һәм иҗат итә. Ти Балакатай районының Билән авылы янында үткән йыйын халкы. Галимдар телендә Төньяк көнсыгыш башкортлары дип йөртелгән халыклар Катай, Балакатай, Үпәй, Әйле, Кошсы, Дыуан рулары ут төбәкләрендә борынгы җыйын, йыйын юлаһын тергетте.